Hayırlı gün, kadirli dostlar. İdris Gaziyev bilen tapşırıbızının ikinci ölüşün sizinin ihtibarınızda təqdim etəbiz. İdris Efendi, sizini Ufa Dövlət Sənğət İnstitutunun profesörü, okutuşusu olarak da biləbiz. Bu şənliyiniz durumda biraz söyləyinizçi. Ben özümün pedagogik işini başladım 2000-ci yılların başında, tükəlirək 2001 yılında, onda indi çiftdən durup işləyip, eybet mində bu vaxtda tüp, işim benim filarmoni solisti buldum. Şu vaxtda indi beni kafedraga şokurma alıp, şundan başlandı o iş. Bir okuşu, iki okuşu, onda türlü başka vokal dərslərinə qalqılışlı, kamera vokal jir boyunca, bana şundan dərslər alıp barıqa turu kildi. Min ğumumən, мен сахне ишенлиги мен жойлап гана педагогик ишенликке күшүүнө бик ташотмун. Чүнки мен аны эле-электен бик жаратып тилеп ишлим һәм өзүмнүн тажрибемне йыллар бою сахнадагы болгон тажрибемне студенттарга, окуучуларга бересим келе. Kimdir ona ilişki kabul ete ola, kimdir türlü, türlü etiginde talentlar olar bazısı da bir zor bulmayı. Onların indi kimdir dizgine elektri bala, elektri dizgine üsüşü dizerek gülüne kimdir ezerek tortkalarga kirek, ötürüge kirek, evet ezerek gine üstüme dersler de birge kirek, üstüme şugullenir de kirek. No, kilgen iken, eğer de olganlar iken, onlar bir şugullenir de kirek, evet. Ne? Мен өзімнің ішімді яратам. Чүнкі тауыш білен ішіту, ауаз білен ішіту, кеші тауыш білен ішіту, оны формалаштыру, оны недері жойға салу, ол ғажайып бейбір. Егер де енді Құдай Тағаладан ішіту сөйлеті, құлақ сөйлеті, вокал слух дейбіз, вокал ішіту сөйлеті берілген болса, оны енді жылар бұй келген тәжірбенің білен байытып, ул әлбәттә инде де нәтиҗәләр бирә. Әлбәттә, бик тә теләк бар. Киләчәктә дә менә шушы юнәлештә укытучы буларак шатландырсыннар иде укучыларым. Менә бу изоляцияларда безнең өчен, минем өчен, аеруча студентлар өчен бик зур сынау булды. Һәм ул сынау дәвам итә, чөнки әле менә сессия гына башланды, җәйге сессия. Аларга экзаменнар бирергә кирәк. Әгәр дә инде төрле музыка фәннәре буенча, андагы башка дәресләр буенча, теге группалар буенча, алар инде ни дидер контроль әйберләр язалар, әйбет эшләр эшлиләр, рефератлар язалар, электрон аша җибәрәләр, почта аша, анда контакт аша, WhatsApp аша. Ә менә җир белән килгәндә, әйбет мимит эшләргә тиеш нәрсә җырлый, мисек җырлый. Менә шул вакытта алар менә үзләренең комнаталарында бикләнгән, әйбет өйләрендәме, кемдәдер инструмент бар, кемдәдер инструмент юк, фортепиано, әйбет пианино, кемдәдер инструмент бар, синтезатор, кемдер инде нине компьютерны килеп табып клавиатурасын теге бар бит, хәзер приложениелар ашып, шушылай итеп, ниндидер менә шундый шундый кысаларда әлбәттә җиңел түгел. Кемнең интернет тотмый, кемдер авылда, әйбет ята изоляцияда, там төп көл уни авылларда аның интернетка керер өчен социаль шилтерге кирүү үчүн кайда тоо машина менерге керек эбит тутсун үчүн телефону. Андай шаракларда була. Ну ни эшлетесин, лекин биз шундай ситуацияда болгач эшитесин. Алар менге язмаларын жиберелер, биз энди алдан бу теги фортепиано менен мына институтта бу хал болгач ябыла студентларыгызны нитегиз да мен нитегиз музыкаль сап не билен алып баруу билен шуның үчүн биз фортепиано билен Оларның программаларында һәр бер студентның нәрсә каралган җырларга, менә бу икенче ярты еллыкта. Оларның без пианино белән, пианистка белән, концертмейстер белән яза, тегеләр диктофонга яздырып, иле шөгыльләнергә шушы язма астында да, теге фонограмма дип әйтим инде. Монда инде фортепиано ни, романсмы, ариямы, вокализмы, баш итеп өйрәнеп алалар да, ә инде алар студентлар иле шушының белән шөгыльләнеп, шушынарга кушылып, җырлап, миңа шушы видеоларны җибәрәләр. Фрагментларын җибәрәләр, беренче куплет, икенче куплет, или беренче өлеш, икенче өлеш, өченче өлеш, менә шундый төрле-төрле формада җибәрәләр. Мин инде аларга үземнең рекомендацияларны, үземнең тәкъдимнәремне язам, үземнең теләкләремне язам, әз генә шунда критика да әлегә, ничек мөмкинчелектән чыгам. Ләкин без бу ситуацияны аңлыйбыз. Алар менә шушындый экстремаль ситуацияда, чынлап та,
студентлар. Аларга бик жеңил түгел. Ләкин барыбер ничектер жойын табып, мына шулай итеп, элемтеде һәр вакытта да элемтеге булырга кирәк. Һәр вакытта да аларга теге ярдәм итәргә кирәк, җылы сүз әйтергә кирәк, нинди хуплау кирәк. Мына алар теге алар Идрис Мударисович, без шул хәлле институтка барасыбыз килә, без шул хәлле класска керәсебез килә, шул тиклем сезнең белән шөгыльләнәсебез килә дип язалар да шалтыратып әйтәләр дә нишләтәсең. Менә хәзер инде сессиянда шушылай язмалар рәвешендә аларның узган ел менә без бетендә әйтик бу ситуация киттек, ябылдык 19-нче нидән? Марттан. Марттан, менә шушы марттан алып әйбит, әңгәмә хәтле бит әле безнең ел байтак кына сентябрьдә мартка хәтле. Менә шушы нәтиҗәләрендә алар ничек эшләгәнне, аларын да санап, чутлап дигәндә, менә шу нәтиҗәләрне менә әлеге булган видео аралашу белән бергә кушып, шулай итеп дөйем бер нәтиҗә ясап, шушы результатны бит чыгарга тиешбез инде аларның оценкаларына, аларның экзаменнарына. Менә шулай итеп җиңел түгел. Безнең өчен дә, укытучылар өчен дә җиңел түгел. Алар өчен аеруча дип уйлыйм мин. Чөнки менә хәзер читтән торып укучылар мине менә сессиясе башлана, магистратура, бакалавриат. Менә алар белән, алар да җибәрә башлаулар язмаларын. Хәзер алар байтак кына, хәзер менә аларның һәрберсе белән бит аерым шөгыльләнергә. Группа белән түгел, ә һәрберсе белән аерым шөгыльләнергә, җавап бирергә, алар белән элемтәдә булырга. Алар менә миңа 100 сорау килде бүген телефоннан. Әй бит, Идрис Мадаш, безнең менә шулай әйт, шулай, ничек булабыз? Әй бит, аларны бит менә эш барышында, эш процессында аларны чишергә кирәк, ул проблеманы атындырырга кирәк. Ул проблемалар алар өстендә калмасын. Чөнки сораулар туа, күнекмәгән без анда эшкә. Гомумән, әлбәттә, вокал белән шөгыльләнү интернет аша, ул эш түгел инде. Зурдан алганда, әйбәт. Чөнки кешенең күзен күрергә кирәк, кешенең йөзе ничек басып тора, әйбәт. Ничек аның хәрәкәте, мында концертмейстер утыра, әйбәт. Уйный фортепианода, әйбәт. Кай вакыт барасың якынрак, иәге катырак икән, иәге теге нитеп азатландырып җибәрәсең, әйбәт ышкындырып җибәрәсең, тотып, әйбәт. Йомшартып, болай итеп уйный икән, болай итеп суып куясың, әйбәт. Шулай каткан җире булса, башка әйтте. Видео ашаны күрү кай вакыттан сизми дә каласың, күрмисең дә. Һәм аны теге язылып беткәч, ни кулбашын күтәрдең, төшереп җибәр дип әйтте булмый. Аны бит процесс вакытында эшләргә кирәк. Әлбәттә. Әвәләгән вакытта. Аны бит әвәләп калайга салгач әйбә. Аны ай калайымны майладым, майларга онытканмын. Әйе, пешеп чыккан вакытта. Кире дә чыгарамсың бит ул калайды камырны. Аның бит формасы җугала, шуның кебек инде. Монда да шулай. Ләкин без шундый ситуацияда булганбыз икән, менә иҗади уку йортларына кагышлы инде бу. Менә хәзер безгә кабул итү сессия, менә кабул итү экзаменнары башлана бит инде бит. Менә әле инде аларны бит интернеттан алып тыңлап булмый бит. Аларның һәрберсен тыңларга кирәк бит. Ни рәвешле оештырылачак бу эш? Менә ашыкланды инде, бу инде без аны тереләй кабул итербез. Без инде моны әйе, чөнки иҗади вузларда, иҗади уку йортларында ансыз булмый. Менә ничек инде актерларны видео белән генә карап, юк, алар белән аралашырга кирәк, күрешергә кирәк. Алар бит киләләр бюджет урыннарга, әйбит, без бит безнең теге урысча әйтмешли прокол булырга тиеш түгел. Шулай. Конкурс бит. Конкурс, шуның өчен безнең урыннарыбыз, әс бюджет урыннарыбыз, шуның өчен теге лайклылар эләгергә тиеш. Шуның өчен дә иҗади уку йортларында менә шушы каралган бу хәл. Менә шул чараларны нитеп инде, әйбәт, тәртипләре әйбәт, менә бу такси ярамый, мынсы ярамый, шикләр, төрлечә әйбәт, дистанция, һәм менә шуларны тотып, шулай дип мин уйлыйм. Кабул итергә кирәк, әлбәттә, тереләй дип әйтим мин. Тереләй була инде. Тереләй була. Sığın meleği
Эфенди, эмине тауш иштү сәләте булган, слух дибез бит инде. Бар кешендә җырларга өйрәтеп буламы? Ул бар кешендә җырларга өйрәтергә дип интернет әйтә. Биш сәгатьтә рекламада әйтә. Рекламада андай бит, мин оптрим кай вакыт наша корыс Инстаграм, ни килеп чыгалар әйбит. Делаем, сделаем за 5 уроков поставим голос. Та-та-та-та-та-та-та-та. Эйбит, андағы ғалемет, эйбит. Олай болмай, еллар бойы оқиыбыз. Еллар бойы оқытабыз. Шын мағанасында. Эмінатыға кемдер оқша ішіліп, эй, олар нәрсе, 5 урок, 5 дәрес алды, оның үшін оқша түленді. Эйбітті, вассалям, кетті барды, эйбит. Эбіз олай ете алмайбыз. Вокалда, әлбетті, ішіту сәләті, күбісінде бар, ләкін үшті сәләті бұлып білән оның бит әлі аппараты нендей? Мәйе. Оның бит онда мен әші тауыш ярлықлары, әйбет, связкалар деп әйтәбіз, әйбет, олар нендей қалды, әйбет. Нагрузканы көтер алама, алар шушы білген нені күшіні көтер алама, әйбет, бәлкі шушы 5 дәрісте бәлкі ол тауышсыз да қалыр. Онсы да бит, әй, онсы турында бит 10 миллиард олар, әйбет. Мына шушындай оқытушылар. Әй, оларға фақат оқша білен ғана бейлі аңызсы. Әйбет. Шоның үшін біздің бет юққағына түгіл, біздің фани атырымыз бар өзі біздің әйбет. Кіргенде біз тауышны, аппаратын барысында текшірелер, врач қуары, томақ түплерін қуары, связкаларыны қуары, неше керек онда әйбет, ярымы. Бұл ұқырға кіргенде ме? Ұқырға кіргенде біздің, әгер де ол жоқ десе, ол қабыл ете жоқ. Нинди генә моңлы тавышлы кеше булса да. Чөнки ул тавыш белән бит эшләргә кирәк, аларга бит бергә кирәк көч, әйбит. Ул репертуар, әйбит. Ул уку программасын әйбит башкарып чыгарырга тиеш. Андагы катлаулы әйберләр, әсәрләр, әйбит, киң диапазонлы әсәрләр, аларның бары төрле стилдә, аларның башкарып чыгарырга өчен бит бит менә. Барса да бит шушылай, байса да бит балерина яки биюче була алмый, аларның да үзләренә күрә бит. Теге әйтегенде фасоннары бар. Шулай, әлбәттә. Әй, мында да шулай. Чөнки барысы да тілең булса да, әгәр дә син ояң кыска икән, балетка бар булмый инде. Әйе. Бар нишкә һәм озын кеше дә балет биючесе була алмый. Була алмый әле, анысы да әле факт түгел. Тавышлылар да әй, бик күп тавышлы кешеләр булды. Әй, бит менә минем үземнең ниемдә, тәҗрибәмдә әйтегенде студент елларына, өзімнің әйбір студент елларына оқып келіп, еллар бойы бұнан дистелеген еллар осығанда байтақ таушылар болды, әйбет. Ләкін тауыш күна түгіл, онда ұл тауыш ол түрлі жануарларда да бар. Әйе, Мілеуша Галина. Мілеуша Галина Муртазияда ұл тауыш ол өгізде де бар, деп етедір. Шоның көбек... Мында... Юк, келесің де, келмәсің де. Мында бик көп компаниялар жерше болар үшін. Әйбет. Бик біріншіден, ең бірінші әлбәттә сенің ішіңдегі, жүрегіңдегі, мына жүрегіңде ялқын болуға тиеш, жырға махаббат болуға тиеш. Һәм әлбәттә ниндидер тауыш болуға тиеш менә мында. Әйбет, ниндидер мына не теге гырла, гырла дигән көй җире. Гади, әй, халык телендә. Аны әй, гади, халык телендә кой вакытта. Он гырласы әйбәт, яңгыр дип. Әйтәләр, әй, тамак, тамак дип әйбәт булды. Табиғат берген тамақ. Сандуғаш сайры, ғажайып, әлі мен мәшу Құрманайға барып келдік, өз-өзін туған ауылға, теректі деген көл. Әйдә кіріп шеге ғали венер. Ағашлар білен теректі әйлендіріп алынған, терең мәшу шындай, мәне соқлы, ағашлар соқлы шыл көліні, мәне шынды бек матыр көл. Әй, сандуғаш сайры шында. Әттегі көл мәне шылай тіп, не ерлары білен, әйбет, тегінің тауышы концерт залындағы кібік. Яңғырап тұра. Шунды матур сайры, нәбелі кеген әбір күшік, әйбет. Нәбет табиғат берген, әйбет, оныңға тауышында, тынында, резонаторларында. Мейті мәне неші, бәлі кеген әкөш, әкөй әкәлді сай іштілі тауышы. Чүнкі ол дүріс, табиғи, табиғи яңғыры тауышы. Ол сандуғаш тігеш тауында бір әйбір іске түшті. Бұ дистанционға күші өбіт шылай, өзіне түрі анекдотларда тудыра. Шіп-шік білен сандуғашының айырмасы нәрседе деп сұрағанда жауап береге бола. Сандуғаш консерваторияны ош науқы, әйбет, шіпшік дистанцион науқы.
Элек әйтәләр бу ни турында, бу әйтем турында Шепшекның әйбет заочно укыған. Хәзер инде менә шундый ситуацияда хәзер дистанционно укый. Мин әйтмим инде. Кемдерге, кемгәдер әйттем дә, Идрис абый ни олай дисез? Ни куркмыйсызмы? Шепшекларыгыз, ни укучыларыгыз Шепшеккә уйжырлый башлады. Yok korkmayın, olaydı, eğitim yine. Lakin bari burada, ben şu sandıvaçlı tavuşuna işten de, ben koyarız, koyarız, studentlerle de eğitim. Ben koyarız, belki yine koşuşuk mu eğitim, en işe gönül atı tavuşun. O zirli bit, mongli, nindi yine tüslerini kırtmayay bit. Ben koşularını da tınlaya gerek, soyrağın koşularını da tınlaya gerek. Ben var en işe gitti, birilip zirli, evet, şista zirli, mongli zirli. Ben olar zirlağın sandıva zirli, o tabiqatke mətxiyye zirli. Gajayip bit. Шок кат. Мен сандугач койда сандугач иштем, ушым ките да куя. Чөнки анын кебек те югары дәрәҗәдә столык айбы ул кешедә юктыр. Чөнки сандугач җырлау ул гаҗәеп бер югарылык, гаҗәеп бер могҗиза. Шар кошлар, шар шаган күрер болсам, язар идем шул кошларның канатына. Язарга ул кошларның канаты кара, кавышырга ерак калды безнең ара. Сагынудан сары болды вак чырайым, туган илгә истәлеккә ни бирәем. Һаваларда очкан кошлар туктар булса, канатына хатым бәйләп җибәрәем. Туган илем минем бигрәк ерак калды, әтиәни туганнарым елап калды. Кайчан сезне кайтып берәр күрәм инде, бар ишемне йөрәгемне сагыш алды. Илләремә кайтарман дип куанамын, төшләремдә илгә барып суаламын. Сез исемә төшкән саен туганнарым, акылым юк башымда гел диванамын. Akılım yok başımda, gele divanamın.